Эфирден алықлар вақты студияда Алсынуриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Тұрмышта социаль адаптация. Ознақай шәһәрінің физик мүмкінліктері шеклі балалар мәктәбінде республика семинары узды. Сегодняшняя встреча у нас, конечно, тема очень-очень серьезная. Сегодня это коррекционно-развивающая среда, как средство подготовки детей с ОВЗ к успешному обучению и социальной адаптации. Иң күңелле һәм тапқыр командалар. Әлмәттә Идел буе шаяннар һәм тапқырлар лигасы фестивале үтте. Эмоции, задора, настроение, причем в эту непростую жизнь, вот этот на 2 часа улетаешь в космос. Вот для меня таковая. Милли мәдәният сагында Қолабызның халық бию ансамблі халықара хореография сәнгаты фестиваль бәйгесінде жеңу яулады. Яуларға деп бардық енді. Но тырыштық, біздің келіп шықты дегенде, көстемесін. Гран-при алып айттық. Ознақай шәһәрінің физик мүмкінліктері шеклі балалар мәктәбінде республика семинары узды. Фикір алышының темасы сәләмәтлігі яғынан мүмкінліктері шекленген балаларны уңышлы оқытуға һәм тұрмышта социаль адаптациялауға әзірлеу шарасы буларак коррекцион тәрбия мөхите. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. Шәһәрнең коррекцион мәктәбендә узган чарада бөтен Татарстан Республикасыннан 50-гә якын директор җыелды. Биредә кунаклар өчен үзенчәлекле күргәзмәләр әзерләнгән. Төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнүче балалар үз эшчәнлекләрен күрсәтеп, фикерләре белән уртаклаштылар. Я беру паяльник и... Олыбеке не просто. Будет бери олыбеке. Радио сөючеләр түгәрәгенә йөрүчеләр дә, слэдж-хоккей белән шөгыльләнүчеләр дә республика, Россия дәрәҗәсендә югары күрсәткечләргә ирешеп килә. Кунаклар алар белән теләп аралаштылар. Семинарның дәрәҗәле кунаклары Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе начальнигы Татьяна Алексеева, Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем һәм укучыларга йомгаклау аттестациясе бүлегенең әйдәүче консультанты Илнур Газимҗанов. Сегодняшняя встреча у нас, конечно, тема очень-очень серьезная. Сегодня это коррекционно-развивающая среда, как средство подготовки детей с ОВЗ к успешному обучению и социальной адаптации. Это наша с вами путеводная звезда социальной адаптации детей. Через что? Через спорт, через Обилимпикс, через гранты, процессы различные. Очрашуда шулай ук Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева да катнашты. У нас одна школа была только, школа-интернат, вот тебе, а потом вот эта проходящая школа. Но сегодня в районе более 130 детей у нас занимаются в коррекционных школах. Семинарда катнашучылар тәрбия бирү юнәлешендә фикер алышып, үз эшчәнлекләре буенча тәҗрибә уртаклаштылар, тәкъдимнәрен җиткерделәр. Илмир Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Біз бүйік жеңуге китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 1945 елның 12 марты 1360 сугыш көне. Икенче Белоруссия фронтының 12 гаскәре Чев, Вихерово шәһәрләрен алалар, Гдыня шәһәреннән төньяктарак Данцинг бухтасы ярларына чыгалар һәм Луцк шәһәрен алалар. Беренче Белоруссия фронты гаскәрләре уңышлы сугыш алып барып, Одер елгасындагы Кюстрин шәһәрен һәм крепостен алалар. Балтык диңгезенең көньяк өлешендә Кызыл байраклы Балтык флотының торпеда йөртүчеләре, бомбалаучылары һәм штурмчылары дошманның 5 транспорттан торган сакчыларына зур йогынты ясый. Көн азагына авиация 8 транспортны батырган һәм зарарланган. Җиңүгә 58 көн калып бара. Ознакайда районның юит отрядлары катнашында «Дорога жизни» гомер юлы дип исемләнгән слет узды. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган чараны шәһәрнең балалар иҗат үзәге, юл хәрәкәте иминлеге белгечләре, Мәгариф идарәсе белән берлектә оештырган. Тулырак алдагы видеоязмада.
Юлчылар отрядына күбрәк башлангыч сыйныф укучылары керә. Алар район күләм, республика күләм чараларда, бәйгеләрдә дә актив катнашалар. Бүгенгесендә барысы 200 бала килгән. Махсус киемнәрдән килгән, зал тутырып утырган яшь юл хәрәкәте инспекторларын Россия Эчке эшләр министрлыгының Азнакай районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлекчәсе башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы полиция лейтенанты Бусат Жавадов, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесының район бүлекчәсе җитәкчесе Альмира Сәгъдәтуллина, юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча муниципаль комиссиясе катибы Фәнис Ахунҗанов, Азнакай районы мәгариф идарәсе начальнигы орынбасары Зөлфия Зарипова сәламләде. Правила дорожного движения написаны, как у нас говорили, кровью. И хотелось бы, чтобы каждое правило дорожного движения соблюдали дети и взрослые. Ну, всем зеленого цвета на дороге. Бу безнең дорожный транспортный происшествиялар булмау өчен ясалган чара һәм патриотик тәрбия бирә торган. Әлеге чара Ленинград вакытындагы шул Ладога аша үткән юл буенча анда эшләгән водительләр, анда эшләгән регулировщиклар, нинди кыйнлыклар белән эшләгән солдатлар турында сөйли торган чара бүген. Юлчылар отряды оешуга 52 ел. Аның максаты яшь инспекторлар хәрәкәтен тагын да популярлаштыру, киң җәмәгатьчелекне юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү проблемаларына җәлеп итү, юл транспорт хәрәкәтләрен киметү һәм булдырмау. По статистике за 2 месяца было... Статистика буенча соңгы 2 айда бәлиг булмаган бала катнашында бер юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Яшүсмер тиешсез урында юлны аркылы чыгып хәрәкәткә юлыга һәм тән җәрәхәтләре ала. Шул рәвешле Азнакай районы халкын юл хәрәкәте кагыйдәләрен түгел үтәүләрен сорыйм. Бу безнең өчен бик мөһим. Үз тормышыбызның, сәламәтлегебезнең кадерен белергә кирәк. Шулай ук балаларга беренче чиратта юлны кичү билгеләре булган тиешле урында, шулай ук светофорның яшел сигналында үтүләрен аңлатырга кирәк. А также на зеленый сигнал светофора. Чара бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган иде. Укучыларга ул елларда машина йөртүчеләр, көйләүчеләр, юл хәрәкәте хезмәткәрләренең батырларча хезмәт куюы хакында мәгълүмат бирелде. Аларның һөнәре никадәр мөһим һәм кирәк булуы расланды. Через год после Великой Победы в июне 1946 года. Чара иҗат төркемнәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сарайы сәхнәсе Идел буе шаяннар һәм тапкырлар лигасы фестивалендә илнең иң күңелле һәм тапкыр 18 командасын җыйды. Һәр команда үзенчәлекле шаяры күрсәтеп, тамашачыларга якты мизгелләр бүләк итте. Араларыннан иң көлке команданы сюжетта ачыклыйбыз. Добрый вечер, дорогие друзья! Здравствуй, Альбече! Бу сезонда катнашучы 18 команда арасында Херсон өлкәсенең Скадовск шәһәреннән Рукав Синицы командасы керде. И давайте к новостям. Недавно на Руси появилась новая медовуха под названием «Спасибо». С тех пор русским иногда не стыдно поработать и за спасибо. Кымызяк ягы җыелмасы шаяннар һәм тапкырлар югары лигасы чемпионы Ринат Мхамбаев жюри әгъзалары арасында. Ул катнашучыларның осталыгын югары бәяләде. Тамашачылар да алкышларын җәлләмәде. Я заядлый КВНщик. Яшь чагымда мин үзем дә уйный идем. Мөгаен шул уен белән мәңгегә калырмын да. Һәр уен бу катлаулы тормышка кәеф ташкыны бирә. 2 сәгатькә космоска очасың. Менә бу минем өчен шаяннар һәм тапкырлар уены. Эмоции, задора, настроение, причем в эту непростую жизнь, вот этот на 2 часа улетаешь в космос. Вот для меня это КВН. Вы же тут нефть качаете. А можете мне на флешку пару гигабайт закачать? Хорошая же команда. Возьмите в сезон. Ага, у вас такой нету. Сәхнәгә чыкканчы катнашучылар актив әзерләнәләр. Идеяләр уйлап табалар, редакторлык караулары, репетицияләр узалар. Шуңа да карамастан дулкынлану хисе югалмый дип билгели уйнаучылар. А тебе что дать-то? Бурсаков у нас нету.
довольно кропотливый труд, эта игра, не все так просто. Шақты жинтеклі хізмет. Бу ойын ғади генә түгел. Бу шараға бик ұзак әзірләндік. Шулайда идел буе үзәк лигасы бик соллы статуска ие. Уйнаучылар буларак безнең өчен бик югары дәрәҗә. Биредә төкә мөхәррирләр, режиссерлар, алар белән инде югарырак дәрәҗәдә эшләргә мөмкин. Люди, с которыми можно поработать уже на более высоком уровне. Типичные электрики. Ура! О, Господи! А вы что за мной повторяете? А нам тоже работать впадлу. Дүрт бүлектән торган ойында командалар бар тик бер генә бәйге сәламләү өлешен уйнады. Фестиваль нәтиҗәләре буенча 5 команда җиңү яулады. Алар исә Нефтекама, Пермь, Новосибирск, Әлмәт һәм Ешкарала командалары. Встретились как-то американец, англичанин и русский. Не, ну ты серьезно? Анекдот? Анекдот. Это Ялтинская конференция 45-го года! Еще историк называется! Не приехал, да? Үз йылдызыңны қобыз 11-ші халықара хореография сәнгаты фестиваль бәйгедә Мериданс халық биюләре ансамбле үз йылдызын қабызды. Үзләренең чыгышы белән коллектив халық биюе номинациясендә иң югары бүлекне гран-прины яулады. Җиңүчеләр белән безнең төрле төркем аралашып кайтты. Үз йылдызыңны қобыз хореография сәнгатының 11-ші халыкара фестиваль бәйгесендә чыгыш ясау өчен коллектив үзенең тарихи фондыннан куелышны сайлый. Керәшен татарларның югары юлдаш кичәләре биюе нәкъ менә шушы җирлек халкына хас. Есть манеры у обычных наших. Безнең татарларда да, керәшеннәрдә дә үзләренә генә хас сыйфатлары бар. Ә менә бу биюдәге манералар турыдан-туры Бакалы районы Югары Юлдаш авылында гына очрый. Аларны біз үзебезнең ансамбльгә өйрәтеп, аны сәхнә куелышы итеп ясадык. Һәм менә инде 10 ел дәвамында без аның белән чыгыш ясыйбыз. Данную постановку поставили ансамблю, и вот уже на протяжении 10 лет мы исполняем данную постановку. Биючеләр фестивальдә җиңү яулаячагын алдан сизеп, зур ышаныч белән чыгыш ясаганнарын белдерә. Яуларга дип бардык инде. Но тырыштык, безнең килеп чыкты дигәндәй, күз тимәсен. Гран-при алып кайттык. Сомнений, если честно, никаких не было. Мы знали, да? Мы знали, что мы победим. Очень была приятная награда за сохранение народных традиций с татарским танцем крещенных татар. Еш һәм талантлы биючеләр үзләренең программалары белән гастрольләргә йөриләр. Төрле дәрәҗәдәге халыкара фестивальләрдә һәм бәйгеләрдә катнашалар. Милли мәдәният өлкәсендә белемнәрне байыта алуга шатмын ди Мәдинә Солтанова. Миңа 15 яшь и һәм Мериданста мин 3-нче елда. Миңа бик ошый, бигендә мин бүтән хисләрен сәхнәдә. Мериданс халык бию ансамбле 15 еллык Әлмәт политехник техникумы базасында оештырылган. Ансамбльнең алыштыргысы сәнгать җитәкчесе Илнур Әглиуллин. Мериданс халык бию ансамбленең уңышлары турында бүген шәһәр һәм республикадан читтә дә беләләр. 15 ел эшләү дәврендә коллектив зур һәм якты юл үткән. Булар барысы да ерак студент елларында Илнур Әглиуллинның инициативасын Әлмәт политехник техникумы директоры һәм аның тәрбия эшләре буенча урынбасары хуплауы нәтиҗәсендә мөмкин була. Они просто увидели во мне потенциал, и мы начали творить. И я думаю, что Алар миндә потенциал күрделәр һәм без иҗат итә башладык. Һәм минем уйлавымча, бүген без катлаулы үрләр яулыйбыз. Безнең концертларны Әлмәттә генә түгел, республикада һәм аннан читтә дә бик теләп карыйлар. Үз тамашачыбыз бар. 15 елдан соң без тагын бер адым алга атлаячакбыз һәм алга таба без тагын бер адым алга атлаячакбыз һәм безнең яңа планнар барлыкка килер дип өметләнәм. После 15-летия мы уже шагнем шаг вперед, а там уже будет видно.
Үзләренең әһәмиятле даталар уңаеннан биючи йолдызлар 14 апрельдә Нефтче мәдәният сараенда үз тамашачыларын сөендерәчәк. Кунакларны яңа куелышлар белән киң программа көтә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.